Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулиллаһи Мухаммадин ва алихи ва сахбихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Пәйгамбәребез саллаллаһу бер хәдисе: Убудуллаһа кәәннәкә тараһу, фә ин ләм тәкун тараһу, фә иннәһу ярак. Вахсиб нәфсәкә мәгәл мәүтә. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылганда Аллаһ Тәгаләне күргән кебек иттереп гыйбадәт кыл ди. Чөнки Аллаһ Субхану Тәгалә сиңа карап тора. Аллаһ Тәгалә күреп, ишетеп тора торган иттереп шулай гыйбадәтне кыл ди. Алай булдыра алмасаң, белеп тор, Ул һәрвакытта да сине күзәтеп, сине карап тора, кайда гына булсаң да, нинди генә рәвештә булсаң да, сине белеп, күреп, бөтен фикереңне, хисләреңне, бөтенесен күреп, белеп тора. Чөнки Аллаһ Тәгалә Әл-Басир, Аллаһ Тәгалә Әс-Сәми', Аллаһ Тәгалә Әл-Кадир. Аллаһ Тәгалә күрүче, ул ишетүче һәм бөтен нәрсәгә көче, кодрәте җитүче. Үзеңне үлгән, менә якаңнан әҗәл тоткан рәвештә хисаплап йөр бу дөньяда, ди. Ягъни ни өчен алай ди? Хисапла үзеңне. Менә инде үлем җиткән кебек иттереп хисапла гыйбадәт кылганда. Бер хәдисендә әйтә, Аллаһ субхана ва тәгаләнең каршында намаз кылган вакытта, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә, соңгы намазымны иттереп хис итеп укыгыз, ди. Менә шушы намазымны укып бетерсәм, хәерле булыр иде. Аллаһ Субхану ва Тәгалә аннан соң, бәлки, Аллаһ Аллаһ Тәгалә җанымны да алырга мөмкин дигән кыяфәттә укыгыз, ди. Ягъни ул үзенә күрә бер таваззукны, түбәнчелекне булдыра. Кешене ихласлыгы аша Аллаһ Тәгаләгә якынайта. Ягъни ихласлыгын арттыра. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә кайда гына булсагыз да, мин сезнең белән, ди. Әнә Хәдид сүрәсендә әйтә. Инни маакум айнама кунтум. Ягъни кайда гына булсагыз да, мин сезнең белән. Ягъни сезне күрәм, ишетәм, сезнең бөтен гамәлләрегезне белеп торучымын, ди. Шулай ук Аллаһ Субхану Тәгалә икенче Каф сүрәсендә безгә мөрәҗәгать итеп, мин сезнең шушы хәблүл вәрид дигән үзегезнең муен тамырыгыздан да якынрак мин сезгә. Сез шуны беләсезме, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кайда гына йөзегезне борсагыз да, мине шунда күрерсез, ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең әнә мәхлукларын күрәбез. Аллаһ Тәгалә төрле-төрле мәхлукларны яраткан. Адәм балалары булсын, хайваннар булсын, Агачлар булсын, бу табигать булсын, Аллаһ Субхана Тәгаләнең мәхлукатлары. Хәтта Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне, бөтен нәрсәне яратты да, бар кылды да, бөтенесен белеп тә тора, ди. Җиргә нинди тамчы төшә, җирнең эченә нинди орлык керә, шул орлыктан нинди үсенте чыга, нинди тере кешедән кайчан бу дөньядан китә, кайчан бу дөньяга кеше килә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә хәтта бөтен мәхлуклардан өстен. Хәтта иң бөек бер мәхлукаты, бар кылган бер мәхлукаты бар, аның бар кылган бер нәрсәсе, ул да булса Гаршел Газыйм. Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең иң катлаулы һәм иң олы булган бер бар кылган нәрсәсе Гаршел Газыйм. Ул анар, аның анарга бер чүп кебек кенә ди. Аннан да өстен. Безнең өчен бик катлаулы күренсә дә шул Гаршел Газыйм. Ул Гаршел Газыйм белән дә чагыштырырлык түгел. Ва галәл арш истава ди. Ягъни анарга, анардан да өстен бик күп әйтеп бетергесез өстен ди. Ләкин бик якын сезгә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Мин бик якын. Икәү утырдыгыз исә качып кая да булса, белеп торыгыз, өченчесе мин ди. Өчәү ниндидер бер серләр серләштегез исә, бер-берегезгә карата начарлык эшләргә уйлыйсыз икән, кемгәдер өчәү җыелышып, шушындый бер яшертен ниндидер бер нәрсә алып барасыз икән, белегез, өчәү булсагыз дүртенчесе мин ди, дүртәү булсагыз бишенчесе мин ди Аллаһ Субхану ва әйтә. Кайда гына булсагыз да, мин сезнең яныгызда, ишетәм, күрәм. Шушыны хис итеп эшләсәгез, дөньяда, тормышларыгызда кыла торган гамәлләрегезне эшләсәгез, гыйбадәт булсын ул, тормышыгызның эше булсын ул, нинди генә хезмәт булмасын, бөтенесен дә Аллаһ Тәгалә мине күреп, карап тора дип хис итеп эшләсәгез, шушы гамәлләрегезне кылсагыз, Аллаһ Тәгалә каршында ихлас булган, якын дуслары булган дәрәҗәдәге бер кол булырсыз, ди. Аның дусларына, Әлә әүлияуллаһ, Ул шундый дуслардыр ки, Аллаһ Субхана Тәгаләнең дуслары ул кешеләр, фәлә хауфун алейһим вә лә һум яхзанун. Аларга хәвеф-хәтәр килмәс бу дөньяда, кыямәт көнендә кайгы-хәсрәттә булмаслар алар. Аллаһ Тәгаләнең дусты. Ничек була дусты дигәндә, Аллаһ Субхана Тәгаләгә ул күреп тора төсле иттереп, ул безне карап тора төсле иттереп, хис итеп үзебезнең тормышыбызны алып бару. Имам Раббани хәзрәтләре дә әйтә, әгәр дә бер кеше берәр начарлык эшләде исә дә шул эшләгән начарлыгыннан оялмый икән, бу оятсыз Аллаһ Тәгаләне онытты димәк ди. Һәрбер начар эшләгәнең эшләреңне Аллаһ Тәгалә карап тора дип оялып эшләргә кирәк. Әгәр эшлисең икән. Аннан соң да оялып тәүбә кылырга кирәк ди. Шайтан ләгънәтуллаһи галәйһи заманында сәхабәләр арасына кереп, сәхабәләрне адаштырмакчы була. Үзенең гаскәрен җибәрә иблис. Шушы гаскәрләре баралар да, тегендә барып карыйлар, монда барып карыйлар. Ягъни бер сәхабәгә килә, икенче сәхабәгә килә, сәхабәләрне адаштыра алмыйлар. Нәрсә булды ди? Бергә җыелалар да, үзенең гаскәрен җыя да, нәрсә булды? Нишләп адаштыра алмыйсыз сәхабәләрне? Нишләп шушылай көчегез җитми дигәч, Үзенең, үзләренең хуҗаларына, Иблис ләгънәтуллаһи галәйһигә әйтәләр, шайтан гаскәре, алар, ди, һәрбер кечкенек кенә ялгышлык эшләсәләр дә, төне буе Аллаһ Тәгаләдән гафу сорап, тәүбә кылып, җылый-җылый гафу сорап, җылый-җылый тәүбә кылып чыгалар, ди. Шуңа күрә аларны адаштыру булмый, адаштырып булмый. Шуңа күрә көчебез җитми, ди. Ләкин аннан соң килгән кавымнарда, безнең бүгенге көнгә кадәр булган кавымнарда шайтан ни өчен безне адаштыра, ни өчен начар юлларга кертеп җибәрә? Чөнки без сәхабәләр кебек, табигыйннар, олы галимнәр кебек, Аллаһ Тәгаләнең якын дуслары, әүлиялар кебек җылый-җылый тәүбә кыла алмыйбыз, җылый-җылый гафу сорый алмыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Үзебезнең кылган ялгышлыгыбызны күп иттереп күрмибез, кечкенә иттереп күрәбез. Зур гөнаһыбызны да кечкенә иттереп күрә башладык. Зур гөнаһны без кечкенә бер ялгышлык иттереп күрә башлаганга күрә, шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә безгә шайтанны мусаллат кылды, ягъни шайтанны җитәкчелек иттерде безгә. Без аның җитәкчелеге астына кердек. Кайда гына булсагыз да, Аллаһ Тәгалә күзәтеп тора. Нинди генә ярдәмгә мохтаҗ булсагыз да, Аллаһ Тәгалә ярдәм итә сезне. Ул ташламый сезне бер вакытта да, ди Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи дә үзегезнең гыйбадәтегезне кылган вакытта да үлем килеп җиткән кеше дәрәҗәсендә гыйбадәт кылыгыз, ди. Үлеме, әҗәле килеп җиткән кеше нишли? Ул инде анарга дөнья да юк, анарга башка ниндидер аның игътибарын ала торган башка нәрсә дә юк. Ул бары тик Аллаһ Тәгалә белән генә мәшгуль. Аллаһ Тәгалә ризалыгы белән генә мәшгуль. Аллаһ Тәгалә риза булсын иде дип тырышып ала. Әнә нидәге кебек шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә карап, күреп тора бөтен җирдә дигән бер хикәя бар бит. Бер укытучы шушыны аңлата, аңлата, ягъни Аллаһ Тәгалә бөтен җирдә күрә сезне, бөтен җирдә сезне белеп тора, ишетеп тора дигәнне ничек ишетсен инде ул ди. Шәкертләр әйтә. Дәресне тагын аңлата, аңлата, аңладыгызмы? Аңладык диләр. Хәл аңлаганыгызны карыйк, ди. Бер 5-6 шәкерте була, һәрберсенә берәр тавык тоттыра. Кеше күрмәгән, кеше булмаган, кеше күрми торган җиргә барыгыз да чалыгыз шушы тавыкларны, ди. Шушы тавыкларны чалып киләләр, иллә мәгәр берсеннән башка. Берсе чалмый. Ник чалмадың, ди. Ник моны тере килеш кире алып килдең, ди. Әй, остазым, ди теге шәкерт әйтә. Мин ди төнлә, төнге караңгыда да чыгып карадым урамга, кеше күрмәсме, берәр нәрсә, берәр беркем дә күрмәсме дип. Э, бер караңгы базга да төшеп карадым, ди. Урман эченә, чытырманлык эченә дә кереп карадым, беркем дә күрмәс микән, күрмәсен дип. Ләкин бөтен җирдә күрүчене күрдем, ди. Нинди күрүчене? Аллаһ Тәгалә бар бит, ди. Аның карашыннан, аның күрүеннән качып булмаганны аңладым, ди. Шуңа күрә чала алмадым, ди. Син бит әйткән идең, ди, беркем дә күрми торган, беркем дә күрмәс дәрәҗәдәге булган урында чалыгыз, дип. Әмма кая гына барсам да, Аллаһ Тәгалә карап тора, ди. Шәкертләренә әйтә, менә дәресне дөрес иттереп аңлаган кардәшегез менә шушы була, ди. Ягъни биргән Аллаһ Тәгаләнең кайда гына булсагыз да сезне күреп тора. Ул сезнең муен тамырыгыздан да якын, ул бөтен нәрсәне белеп, ишетеп тора дигән шушы аятенә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең. Аллаһ Тәгаләне күргән рәвештә гыйбадәт кылыгыз. Аллаһ Тәгалә сезне, сез Аллаһ Тәгаләне күрмәсәгез дә, Аллаһ Тәгалә сезне күреп тора, шуны белегез һәм әҗәле җиткән кеше кебек гыйбадәтегезне кылыгыз. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә башыгызга шайтан фикерен дә кертмәс намазда. Кирәкмәгән акча да санамассыз, үзегезнең дошманыгыз белән дә сугышмассыз, гайбәт тә уйламассыз, әллә нәрсәләр югалткан әйберләрегезне дә тапмассыз намазда вакытта, иллә мәгәр әнә хәзрәти Гали кебек алдымда э, сират күпере, артымда Газраил, уң ягымда җәннәт, сул ягымда тәмуг, сират күперенә басканмын, менә шушылай Намазымны укыйм, ди, шуңа күрә калтыранып җылый-җылый укый. Һәм инде Аллаһ Субхана ва Тәгалә каршында алар, әлбәттә, ихлас, әлбәттә, кирәкмәгән фикерләр башларына кертмиләр. Чөнки һәрвакытта да, нинди генә рәвештә булса да, ни өчен шуның кадәр үк ихлас, ни өчен шуның кадәр үк бөтен тормышлары бәрәкәтле? Чөнки Аллаһ Тәгалә карап тора, Аллаһ Тәгалә күреп тора, ничек мин оялмыйча начарлык эшлим дигән фикер белән йөргәннәр. Һәм безнең арабызда да андыйлар, Аллага шөкер, бар. Иншалла, Аллаһ Субхана Тәгалә аларга да хәерлесен насыйп итәр. Безгә дә алар дәрәҗәсендә булуыбызны насыйп итсен һәммәбезгә дә. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.